Башкортостан Рәсәйдә кымыт итештерү буенча беренче, йылкы малы һаны буенча икенче урында килә. Быелгы корылык аркаһында йылкысылар кымыт итештерүдә мал һанын кәметмәйме? Ошо хакта һөйләшәбез бүген. Хавымһагыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова, программабызның кунагы Башкортстанның ветеринария идаралыгы итәкчесе Азат Иханшин. Хавымһагыз. Хавымһагыз. Азат Салатович, шулай итеп, быелгы елда малсылар ҙур гына һынау алдында тора, корылык, көтөүлектәрдә үләндәр үсмәй. Бындай шарттарда Башкортостанда кымыт итештерү, йылкы малы һаны кәммәйме? Сынапта быелгы ел шундай бик эссе, катмарлы ел бетерә кирәк. Әгәр дә 10 елдан сагыштырганда, 10 елда мин әле ул вакытта районда эшләйм. Булды, эссе көндәр булды, май, июльнең уртаһына каттым. Июльнең уртаһына ямгырлар ява башлады. Быелгы елда менә август бетеп бара. Һаман бетмәй. Һаман бетмәй. 39-38 градус, конечно, бик зур борсулар тудыра. Сынапта менә әле райондар буенча йөрибез. Әле бер 15-20 көн теге үлән бар, әдәрәк уже кибе өстендә, менә бит пожарлар битендә ул дип калган түгел. Бик авыр булырга может әйтергә кирәк. Без менә бүген көндә кулды капшарып утырырга түгел. Менә әле фермерлар Баймак районыннан, Әбиәли районнарыннан кемдер күрмәде дә белгермәгәндәр, алар бүген Кырмыскалы районына һәм Архангель районына килеп күрмәде диләр. Безнең битендә аттар һаны битендә 35% республика булган аттар. Ул безнең Баймак, Әбиәли, Ущалы, Хайбулла һәм Бөрьян районнарында. Уралар ягында. Ул булай дөйм алганда, менә авыл хуҗалыгының статистика буенча сводкалар райондар безгә нидер үткәртте министр тарафыннан, селекторлар республика буенча 15 бердәмлек адык әзерләнгән. Ул былтыргы адык бердәмлек белән исәпләгәндә 20-нән ашу. Менә әле кукуруз әзерләйләр. Ул дөйм алганда малсылыкка быел безнең республика итәрлек күрем булыр дигән өмид багышлайбыз. Менә көздің ничек килүеннән тоже кала. Әгәр дә менә безнең сентябрь башында үлән ямгыр ява икән, менә курпылай икән, аттарга бер кунысылмай, аттар ниясыннан, карасыннан ул курпылаган үләндерә таба башлайлар. Башкорт аты шулай. Башкорт аты да. Әгәр дә булай калганда, менә бүген авырлыктар бар. Баймак районында шул күрмен әйттем битендә, ул не только аттарга, һәм шул хәер малларын ала, һәм калган бүген төрдө сулдар тормышка ашырыла, менә халыктан малды кәметмәскә, саклап калырга. Йылдар була инде ул табигатьнең шундый һанавы булгас, авыл хуҗалыгы ул һәр вакытта әзер булырга тиеш. Бына күптән түгел һез Баймак районында үткән ветеринария тармагының махсус кәңәшмәһендә йөреп кайттыгыз. Нинди проблемаларны урындагы белгечләр yetkерә? Без менә һәрбер орган исполнительной власти районга барып, һәркем менә без мин ветеринария буенча как итәкче буларак шундый очрашулар үткәреп, службамнан авыл хуҗалыгы үзенең направление буенча без монда безнең республикала ветеринар службаны һәрбер районда хаклап калынган, исемле күрше субъектларда әйтергә кирәк, ул безнең районда түгел, алар Үзүрт районга бер ветстанция теләбез. Ул безнең халыкта мал булу исәбен алып, без республика ветслужбаны хаклап калганбыз. Без бүген көндә республиканы хаклап калырга дигән өмитебез зур. Менә авырулар көтмәһен, ул ысынлап та теге корылык булгас, ул күрем әзер икән, булай икән, ул ябыгуга китерә бит инде хайваннарны, ул иммунитеты капшап бетерә мөмкин кешеләр һәм дә шул ук теге безнең бит ул любой сигезләргә дуслар булган, шуның өчен төрле ысулларны кулланып без киләсәктә менә шул еңеп сыгырга неординарный ел килә дип әйтергә кирәк, без әзер булырга тиеш. Без шул туры турында кәңәшмә шулар үткәрдек. Ягъни һанауларга һәр вакыт әзер булырга тиеш, әмма республиканың быгаса ветеринария өлкәһендә зур гына һанауларда үткәне булды. Шул ук менә Учаллагы күренекле зур Байрамгол фермаһында бруцеллез сире табылган малда, йылкы малында. Бындай осрактар республикала быел теркәлмәнме? Юк, бездә республикала булай авырулар мөсәсендә бу 12 елда булды шундай очрашулар, бруцеллез авыруы. Менә без әле республикала йылкысылык үстерү буенча үткәргән кәңәшмәлә катнашып, сынапта менә Россия Федерациясында авырулар күп, 22 субъект кана инфекцион анемия лошадей буенча карантинда бар.
шулай ук һәм дә шул сап дигән авыру бар, шул кутыру авырулы аттар авырга может. Без аттарды 14 авыруга каршы тикшерү һәм вакцинациялар алып барабыз. Без монда үзебезнең республикада алган мына идентификацияны тамгалау битендә аттарга без чип куеп, без аны главный исәпле бер гатыш. Авыл мына әгәр дә шул ук бөртсөлө сыккан осракталганда, анда битендә атты хаты балалар тикшерүләр юк, сразу карантинһыз калган балдар менән Бына ситтән килтерелгән малны шундый проблема килеп сыккан. Әгәр дә шул бөртсөлөзгә килгәндә, безнең күрше мына шул ук Чиләбе өлкәһендә, шул ук Оренбургта, шул ук Пенза областында һәм калган субъектлар әйтергә була, Самара әйтергә була, Саратовта можно әйтергә була, шунда бу бөртсөл авыруы бар. Хәзер әлеге вакытта контрольдә тотыла, димәк. Контрольдә тотыла. Монда не только ветеринар службан түгел, а халыктың үзеннән кала. Без халык мына бит инде ул бер кеше аркасында күршенең малы зыян күргән может. Күршенең түгел бөтен авылдыкка зыян күргән может. Онда сорактар булганы бар Кызганска каршы Башкортстанда. Бишмә авыруны алганда, Туймаз районында булган 2017 елдагы авыру, ул бер предприниматель 5 халык, 5 авылдың халкының малы юкка чыгарылды. Шундый булмасын өчен без бүген ветеринар службаның үзенең кызыу линиялары бар безнең шултыра торган бурычлар әйтергә кирәк, куркырга түгел, чөнки ул шул бер кешенең или бер хайван аркасында не только ул хәер малы монда безнең асында көткәне була шундый авырулар, мына көткәне битендә кайда судрак хаталар тикшермәенсә, хәзер айрылса бына ошо маладагы әзерләп өлгермәгәндәр хатуга сыгара башлауы ихтимал. Хаты балалар да икенчегә парык адрак хакы дип судракка хаталар. Яна шунда теге ул мына шул ук күршелкәрне лайык шул коштарды һәр бер малды ул хакына карарга түгел. Ал карап торганда хау малсымак, аның бит инкубационный период бар. Инкубационный период 20 көн карантинга куярга кирәк. Ул мына вакыты баганда ат ул һәр малы карап торган тала химия шунда ук битенде. А может ул зараженный килеп бөтен көтүдә буярган бер. Шундый куркынычтыгы бар. Һәм буны хәзер халык аңлап кабул итәләр. Ну, аңдайдыр дип, шунда өмиттер багыштай, без аңлатып торган эшләр алып барабыз. Менә любой атна һайын безнең селектор кәңәшмә үткәрелә район станциялар менән халыкка мөрәҗәгать итәбез, хаклап калайык, үзебезнең республикабызда хаклайык, районнарыбызда хаклайык, авылларыбызда хаклайык урамнарда. Шул вакытта гына бүген бер ветеринар гына ул теге 4-5 авылда бер ветеринар обслуживает, аның гына бүген бик авыр хакларга ситуацияны. Азат Салатович, бунан күптән түгел шундай мәгълүмат булган, бер партия кымызда антибиотиктар эзе табылган. Бuna бу нинди ситуация? Бул ул кымызда гына түгел, хөттәлә, менә әгәр дә безнең хөттә бер соңгы 4-5 елда бездә служба ветеринар служба тикшереп торабыз. Әгәр дә хөттә антибиотик булай, аны хөт эшкәртү предприятиеләр кире кайтаралар. Һәр бер партияны тикшерәләр. Бик строго, нахар кымыздала күсә баштан иттәлә шулай каралу була. Без ветслужба безопасность молока тикшергә тиешбез. Бездән зурак федеральный структура Россельхознадзор тоже тикшерде алып барып, андый кымыз хатуга чыгарылмай. Чөнки ул битендә антибиотик белән кеше аны кулланып, сәламәтлегенә ул антибиотик привыкание була, ул катгый рәвештә тыела. Бuna шулай да без бүген базарда сифатлы исемлек алабызмы, сифатлы башкорт кымызы алабызмы, ничек белергә? Әгәр дә без менә базарда теге урамда хаткан нидән түгел сертификаттар бар икән, әгәр дә бит служба менә базарда безнең ветеринар служба тикшереп тора. Әгәр дә шул теге менә үзенең лицензия булган сертификаты этикеткаһы булган кымыз алабыз икән, да бүген без бит служба әйтәбез, бүген көндә бу кымыз сифатлы. Шул иткә килгәндә лә бит урамда хатып торган итте белмәй, кайдан китергәннәр, аның өчен һәр кемнең теге хатып алган кешенең үзенең линиян кала, үзенең ответственность кала. Күптән түгел Өфөлә кымызлар фестивале үтте. Ул елда үтә торган Сара республикабызда менә быелгы аермалыктары. Ул 2005 елда башланган бу мероприятие, 15-нче быелгы юбилей. Менә ул вакытта районда затих баштан вакытта башлаган, без учална башлаган фестивальдә алып барыла. Бу ат белән шөгыльләнгән эшкуарлар, фермер хуҗалыклары, бу индивидуаль предприниматель, дөйм хуҗалыклармы, үзенең кымызларына килеп, монда кымыз байрамы дип әйтәйекме, аның конкурс үткәрәләр, аның урындар дегустация үткәрелә. Бик яхшы, фәһемле шарат итәргә кирәк. Анда башыл осрашулар булды, һөйләшүләр булды. Әйтмәйм бүген бөтә яхшы дип. Бүген проблемалар бар, бездән эшләргә, эшләргә без бурынгылар әйткән хәлләр бар. Хәзер дә шулай ат менән
атты көтөргә һәрбер кеше не может. Аны фанат кирәк. Ул особые люди тибедер кирәк. И кымыз итештергәндә, бешкәндә лә кымызды ул һәрбер кеше кылдан каршы аны үзенең үзенчәлек кешеләре генә эшләрләр. Шуның өчен алар күп түгелдер республикалар. Аларның исемнәрен әйтергә була. Кайда безнең яхшы кымыз, ул бит кымызның сыйфатлы битендә кем ничек эштә, аның бит үзенең технологиясе, борынгы технологиялар кулланып, һәм дә заманса талапларга талап булган технологияны кулланып. Хәтта гаилә рецептлары бар дип билгәннәр бар бу фестивальдә шулай. Слай торган, һәм дә шул теге безнең бүтәгә ашап үткән аттар битендә, һәм дә шул теге фураж белән битендә. Аның сәгатенә хәтта мин менә шул бияне хавыр галаның һәрбер кеше не может үзенчәлекле кирәк. Ул хыйр малы түгел. Ул буквально 15-20 секундта хаваларга тиешсең. Аңа подход иметер кирәк. Уның үзенчәлеге бар. Кымызды ла алганда 38 градустан түбрәк була икән, значит кымызың һинең киселергә может. Вакытында алмай икән, кымызың киселергә может. Вакытны әйтмәгән дә асып китергә может. Кубаның нидәре. Искәрәкләре күп инде. Буны яхшы беләһегез, чөнки һез үдегез буна берничә ел инде ошо йолкысылык тармагында, кымызсылык тармагын яхшы белеп эшләгән кешеләрдән береһе. Буна ошо йолкысылыкты, кымызсылыкты республиканың бренды итү өчен без барыһын да эшләйбез бүген. Бүген без республикала аслап менә шул үткәргән безнең ярыштар, менә шул кәңәшмәләр дип әйтәйекме. Бүген бит менә кымыз, ул кымыз сындап та нык ул шифалы, менә бүгенгә коронавирус, менә легкийләр булганда бит кымыз әйтләр, туберкулез булган авыруда решиттә кымыз республика. Менә безнең республика Шаманов дигән бик шундый белгес медицина өлкәсендә эшләгән кеше, мен бик танышым. И ул миңа шунда һөйләп китте, ул кымыздан булай гына теге бер стакан эчелгән түгел, кымыздан профилактика. Менә иртүк бер стакан, обедта бер стакан, кич бер стакан эчеп 15 көн таблетка эчкәндә 15 көннән вот эффект була. Әгәр дә авырыйгыз икән, туберкулез һәм дә шул коронавирус электрен, яни шул дозаны 2 тапкыр арттырганда эффект шул антибиотикларның 200 тапкырга арта. Сынап та ул дөрес сүзләр менә күп кешегә шуны тәкъдим итәбез. И бүген көндә актуаль дип әйтергә кирәк. Ягъни табигый антибиотик дип әйтергә кирәк. Табигый антибиотик, антибиотик, пробиотик ул сынап шул үзенчәлекле исемлек дип әйтергә кирәк. И менә безнең республика менә Баймак районында булганда, менә шул безнең сублимация кымыз башлаганда киптерү булган битендә. Бүген шундый менә шул нидәрмә сораштык, администрациялар шул кымызды кире шул киптереп, һәм дә шуны чит илләрдә менә куллану, шул тарату шундый менә безнең Башкортстанда ишелгән кымыз ул үзенчәлекле кымыз. Бүген әйтеп булмай ул теге Московская областьта, безнең Кемского килеп аптыклар кымызды. Безнең ул табигатыбыз, безнең Урал тауларыбыз, безнең үләннәребез, безнең халкыбызның даны шул кымызга көч бирә. Сынап та ул шул кымыз булырга тиеш, кымызды кулланырга тиеш, безнең кымызның кадерен белеп кирәклекте арттырырга тиеш. Һәм ул Башкортстанның даны дип әйтергә мөмкин шулай. Даны юкка әйтмәләр өчен бренд башкирский это бүген елкы ул безнең башкорт тукымлы атылар бар, һәм башкорт балы. Ул бүгенге көндә бөтен мин белмәйм, берничә илдә лә белмәйм субъект, что безнең кымыз менә безнең бал менә бүген сагыштырдык продукцияны. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Башкортстанның ветеринария идаралыгы итәкчесе Азат Яханшин булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.